Oy, şunday motor, ko'pmi motor binolar, shunday motor shaharlar. Yeah, hello. Shunday ko'p turli kishilar, turli millatlar, ko'pmi tillarda söylesheler. Evet, merhaba. Ahmet Bey, nasılsınız? Şiir aldığından bir baxtga, shodlikqa, esenlikka, sog'liqqa deb 3 ta qo'shimga kerak. Demak, 3-15. Shunday rahat dengiz yarında oqsharlaqlar urisha, baliqlar yüzer, qizini olar. Sizda yo'ldamanlar? Albatta. Sizda nomerda smoothie kitami? Anda smoothie, konditsioner, salqin suv narsagina. Ha, sizni Salat Life studiyasida kutalar desam. Salat Life qo'yam bilasizmi? Rishad? Tahir, bizning Leaders Bilar forumi bor, bizga olib borishi kerak. Yo'q, Rishad, yo'q. Mening sezon bitti, men uni tamomladim, men yo'q edim. Oysa boshqa ishlaymiz. Qarshi oling'iz, Tahir, Nasibulli. Biz endi studiyada, hayda. Yigitlar, bo'lishing'iz hali. Ey. Buni bulay bo'lmay bitmidi, men bitdim. Hayda, bor kiyimlaringni alishtir, 1 minutdan boshlaymiz. Hayda. Dostlar, barıgızga da salam. Saat 6:30 minut demek efirda Salat Life. Salat Life, biz salatni ko'rsatamiz ham sizning bilan. Men Tahir abi Nasibulin. Bugun bizning 21-chi shigarlash ham Leaders Bilar forumining 1-kuni. Ham endi odatdagi biz rahmat so'zlari bilan boshlaymiz. В этом году деятельность нашей студии поддерживается Федеральным агентством по делам молодежи Росмолодежь и ресурсным молодежным центром. Большое спасибо. Бик зур рахмат bizning барлык tomoshachilarimizga, do'stlarimizga, partnyorlarimizga ham biz boshlaymiz. Endi bir necha kommentariylarda kelib ulgurdi. Adib Almir salamlarini jibara bizga. Xayrli kech, Javdat abi, Ishloq Chernova, Alfira, ура, наконец-то всех увидим. Sog'indiq, atnaq deb yozgan. Ayishananda nihoyat biz yenidan studiyaga qaytdik. Ham endi aytganimcha biroz yo'g'itib bo'ldi, lekin menda bo'lirga da biz bek baxtli. Ham endi aydagiz boshda Media Bilar forum, IT Bilar forumining so'nggi kunlarini esga tushirib, video reportaj qarab o'tdik. Demak, IT Bilar forumi qaraymiz. Salat ул җәй, salat ул бәхет, salat ул зур гаилә. Шунысы кызык һәм куанычлы. Salat бит үзе ВМК факультеты нигезендә башланып киткән һәм еллар үткәч, без менә шундый зур IT форумда җыелганбыз. Классная, кайфовая атмосфера летняя. Я думаю, что у ребят появляется еще больше вдохновения на то, чтобы эту информацию, которую они здесь получают, дальше переваривать, использовать и двигаться к каким-то классным своим идеям и реализовываться в жизни. На самом деле я в Салят каждый раз приезжаю с такой огромной любовью и трепетом. Я уже несколько лет приезжаю в качестве спикера, именно на форумы, а в детстве приезжала как селькаш. То есть и вот даже при возвращении на форум как спикер, как взрослый такой тетеньки, я все равно возвращаюсь в свое детство. Мен бұл форумға бірінші тапкыр келем гомумән. Бұл форумда ең шокка тұрғышы ол әйдаманлар болып шықты менің үшін. Олар шундай ашық езлік, олардан шундай бір яқтылық келді. Видно, что дети здесь получают огромное удовольствие, и что, в принципе, те, кто с ними занимается, они тоже очень мотивированы. Көңіл рәхәте беріп тұрамыз, енді көңіл желысы беріп тұра. Қыш болсын де, көз болсын де, яз болсын де, һәм жай болсын де, Салат ул һәр вакыт жылыта, һәм ул һәр вакытта безнең белән.
Әйе, дуслар, күз алдыгызга китерегез әле IT биләр форумы да тәмам. Ягъни без инде иң соңгы биләр форумының сменасына килеп җиттек. Ул да булса Leaders биләр форумына. Һәм инде бу сменаның бер үзенчәлеге бар. Без бу сменаны безнең якын дусларыбыз, партнерларыбыз белән бергә үткәрәбез. Ул да булса Рәсәй мәктәп укучылары хәрәкәте. Һәм без киләсе сәхифәгә күчәбез. Ул сәхифәнең исеме Сәләтле кунак һәм бездә Рәсәй мәктәп укучылары хәрәкәте башкарма директоры урынбасары Екатерина Самсонова. Димәк, Сәләтле кунак рубрикасы. Карыйбыз. Привет, Екатерина. Как дела, как настроение? Привет, Тагир. Атмосфера на форуме диктует настроение. Я вообще в прекрасном расположении духа. И солнце, и энергетика, и с каждого угла детский смех, какие-то песни. Поэтому я преисполнена классной энергетикой, классным настроением. Не хочется покидать эту прекрасную площадку, хочется сдержаться. Здорово. Ну, на самом деле мы ежегодно проводим этот форум, и, надеюсь, уже мы будем видеться с вами как минимум каждый год. Итак, Екатерина, мы рады вас приветствовать в нашей студии, в студии Салят Лайв. И для начала всем нашим зрителям, которые смотрят нас на YouTube, Instagram и ВКонтакте, давайте немного расскажем в целом о российском движении школьников. Расскажу сейчас немножко про другое, немножко перестрою. Да, сейчас не знаю, как ты, но когда я училась в школе, мне предлагали после уроков заняться двумя вещами. Это пойти помаршировать в патриотический клуб или заняться КВНом. Да, то же самое. Вот, то есть у меня был выбор из двух направлений. Либо пойти писать шутки, либо пойти петь «Катюш» под барабан. Это было тогда максимальное предложение от школы. А и сейчас, что происходит в стране на уровне государственной политики, заинтересованность в том, чем будет заниматься ребенок после образования, после уроков, на этом строится много общественных организаций, и одна из них — это наше российское движение школьников. Мы молодые, нам 5 лет. За эти 5 лет линейки проектов обновлялись, потому что тренды менялись, запросы у детей менялись. Пандемия нам диктовала свои форматы. Движение насчитывает порядка 1 миллиона активистов. Мы имеем присутствие во всех регионах. Вся Россия имеет ячейки российского движения школьников. Поэтому сильное, классное, популярное у детей движение, в котором каждый ребенок может найти совершенно любое занятие по душе. Он может развиваться в командной работе, он может заниматься в индивидуальном проекте. От спорта до разработки дронов и беспилотной техники он может найти себя. Здорово, вы сказали 1 миллион, более 1 миллиона активистов, действительно, это очень здорово. Большое вам спасибо за труд, который вы делаете, и, безусловно, это очень ценно. И также хотел бы спросить про некоторые проекты РДШ. Если говорить о самых, как мы любим говорить, топ-проекты, топ-3 проекта, например, куда вы хотели бы, возможно, позвать школьников, которые сейчас смотрят нас? Топ-3 проекта на сегодняшний день, которые, в принципе, по опросам школьников самые популярные. На первом месте я назову Киберлигу. Мы запустили это в том году, и за месяц на него пришло 30 тысяч уникальных новых пользователей. Это единственный проект, который за такое короткое время максимальный набор детей произвел, поэтому дети... Это про киберспорт? Это проект про киберспорт. Мы устраиваем серию отборочных чемпионатов. В сентябре мы это будем продолжать. Мы привлекли крупных спонсоров. У нас в партнере Mail.ru, у нас в партнере крупные киберспортсмены российские, которые добились на мировой арене успеха. Делаем отборы, делаем полуфиналы и на финал ребята приезжают со всей России, в нескольких дисциплинах сражаются и уезжают с классными призами и с ощущением, что наконец-то это не просто игрушка дома, за которой от родителей ты еще там получаешь негодование, но это на уровне всей России. Ты презентуешь не только себя и свое увлечение, а свой город, ты там несешь ответственность за свою команду, и у детей формируются навыки, во-первых, работа в команде и навыки стремления быть первым в такой вот интересной новой дисциплине. Это на первом месте. Второй проект, который пользуется популярностью у детей, что они постоянно держат в руках, это гаджет. Да, безусловно. И конкурировать с гаджетом тоже очень трудно, какие бы классные проекты ни предлагало движение. И мы подумали, мы должны быть в этом гаджете. Есть TikTok,
понятно, дети все его обожают, все снимают контент. Да. Мы подумали, что нужно детей научить, и сделали проект РДШ Хаус. Блогеры... TikTok House РДШ. Да, РДШ Здорово. Хаус, прям, да, ездили блогеры, привлеченные нашим движением по стране, учили детей, как правильно снимать контент, то есть школа на день превращалась в полноценный TikTok Хаус, можно так сказать. Вот он тоже у детей на 2-м месте, очень много просмотров, очень много отзывов. Мы постоянно спрашиваем обратную связь у детей, которые, в принципе, потребляют наш контент, ради которых мы все делаем. Ну как вам, ну что? У нас есть такая фокус-группа, некоторая сформированная из представителей разных регионов, с разными интересами ребят, которые нам говорят, вот это классно, вот это надо доработать и так далее, и так далее. И на 3-м месте проект, который только появился, он новый, но уже очень много внимания к нему со стороны детей, называется «Школьная классика». Это проект о том, что тоже есть в каждой школе, это школьные театры. Да. Мы сейчас немножечко хотим переформатировать их в том виде, в котором они существуют. Это хорошо, но есть к чему стремиться, и мы хотим с такого уровня, ну, как бы любительского, это дело все поднять до профессионального. Мы привлекли крупного партнера в виде института Бориса Щукина, который выпускает там очень много актеров, режиссеров нашей современной киноиндустрии. И с сентября мы в том году запустили проект, прошло 2 месяца, к нему бешеная популярность, возрос интерес со стороны и детей, и педагогов, которые сказали: ого, наконец-то нас кто-то обучит, как правильно там, не знаю, писать сценарий. Это проект авангардный, то есть постановки в различном уровне, не в традиционном понимании. Там вот есть сцена, на сцене идет какой-то спектакль, дети пластические какие-то постановки делают, Да. и переодеваются, и танцуют, и ну, там очень много классных вещей с помощью как раз актеров Щуки. Они с ними разговаривают и по зуму, они помогают репетировать. У нас был в том году очень смелый эксперимент. Мы свезли детей из 7 городов, которые раньше друг друга не видели, и они играли произведения по Пушкину на одной сцене. Это было такое прям мини-евровидение. Дети чувствовали себя полноценными звездами. Здорово. С ними работали гримеры, с ними работали режиссеры. 3 дня они репетировали это в Псковском регионе. И на день рождения Александра Пушкина феноменальную поставили постановку. Мы назвали это спектакль фантазии по мотивам Пушкина. Вот, наверное, 3 ключевых новых проекта, которые, ну, ребят сейчас интересуют. И хочу сказать, что одно из направлений, которое не относится к такому творческому направлению, но тоже пользуется спросом, это 4-й, не могу про него не сказать. Если вы наблюдали за российским движением школьников и видели, как запускались дроны, то в Ржеве памятник неизвестного солдата, потом мы еще делали какой-то глобальный запуск красивую инсталляцию. За всем этим стояли дети, ребята работают с этими дронами, у них горят глаза, мы их учим там их правильно программировать, и вот это вот направление научное тоже у ребят пользуется большим спросом. Здорово, то есть у вас есть классные проекты по направлениям культура, наука, образование, в том числе творчество. На самом деле, насколько я знаю, одно из ключевых направлений это еще и медиа. Да. В РДШ. И мы приготовили для вас одну игру. Мы со всеми гостями играем разные игры, и сегодня мы подготовили для вас фоторебусы. Если вы помните, вчера у нас на Бильярд-форум проходил интеллектуальный турнир, и мы подготовили для вас графический тур. Сейчас на экране мы будем видеть некоторые графические изображения, и нужно будет разгадать какую-то определенную профессию из медиа-тематики. Попробуем? Ага, да, классно. Итак, давай, поехали. давай. Первый фоторебус. Очень простой на самом деле, как будто бы. Так, сейчас Так. узнаем. Ctrl-C. Ctrl-C. Копировать. Копировать. А внизу А внизу письмо. письмо. Что-то мы пишем кому-то. А как будет писать на английском? Как писать? Write. Ага. То есть у нас получается сверху это Как копии. копии. Копирайтер. Отлично. Профессия копирайтера. Да, точно. профессия Все, я поняла, копирайтер. сейчас пойдет легче. Все, разогрелись, идем дальше. Итак, второй ребус на экране. Смотрим. Итак, кто у нас здесь? Так, это Дракула, мультяшка. Так. Дракула. А Дракула он по статусу? Или по... Граф Дракула. Так, граф. Так. Отлично. А где он находится? В географическом плоскости? Или Нет, в прямо загробном в мире? этой картинке. Он Он изображен. изображен, как будто его сняли на полароид. Так, значит, он на фото. На фото. Кто на фото?
Граф. Так, и поменяем местами. Фотограф. Фотограф, Фотография. да. Фотограф. Отлично, это был Здесь фотограф. такая игра слов. Да, классно. Да, классно. идем дальше. И третий фоторебус. Смотрим на экраны. Так, это Get Taxi. Ага, Это карты Таро. отлично. Все, почти разгадали уже. Таксист. Сперва у нас идут карты. Значит, мы сперва используем слово Таро, либо полностью, либо часть. Так, а потом А идет потом такси. get. А, Get. Да. Так, сейчас. Так, Таргетолог. отлично, Вот и это классное правильный ответ. задание. Супер, идем дальше, Екатерина. Отлично справляемся. Итак, следующий фоторебус. Здесь у нас нота ре. Нота Ре. Я училась в музыкальной школе, Мгм. я сразу вижу. Нота Ре, Дональд Дак, и Тор свой молот оставил. Да, отлично. Редактор. Отлично, да, супер, супер, Это надо было здорово. сначала начинать разогрев. Так, идем дальше. И у нас остался еще один ребус. Еще один. Итак, Так. здесь уже числа. 19, 13, 13, и внизу британский флаг. Мгм. Вы любите математику? Нет, А в терпеть школе не могу. любили? Терпеть не могу. У меня были двойки и тройки. Пишите в комментариях, друзья, какие предметы вы любите больше всего. Итак, Так, 19, 13, 13. Давайте сложить, может быть, а какой попробовать. флаг мы здесь видим? Британия. Значит, нам нужно что-то английское. Что-то английское. Возможно, алфавит. Мгм. Мгм. Итак, возможно, нам нужна 19-я буква английского алфавита. Давайте попробуем, значит, A, B, C, D, E, F, G или D? H, G, H, I, I, F, J, J, это 10. Идем дальше. K, K, L, L, M, N, N, O, O, это P, 15, P, Q, Q, I, R R, и S. S. Итак, Так, у нас первая буква S, Первая буква а вторая и S. третья повторяются. Это очень модное слово. СММщик. И это правильный ответ. Большое спасибо за игру, Екатерина, вам понравилось? Да, очень классная, движовая и заставила мозги пошевелиться. Классно. Я вчера как раз наблюдала у сцены, когда интеллектуальный квиз был, и ребята тоже стояла, им подсказывала. Очень здорово. Я люблю такие форматы. Здорово. Екатерина, большое спасибо еще раз, что вы пришли к нам в студию. И в завершение, что вы хотели бы пожелать всем участникам форума, всем, кто нас смотрит? Я, во-первых, очень бы хотела сюда вернуться еще несколько раз, потому что помимо темы экологии на этой прекрасной площадке можно еще с ребятами говорить о многих волнующих вещах. Ребятам я хочу прийти в школу 1 сентября с хорошим настроением. Желаю найти каких-то новых друзей, не сидеть, я всем это говорю, не сидите в гаджетах, занимайтесь социальным проектированием, находите новых друзей, завязывайте интересные знакомства, которые впоследствии смогут объединить вас, и вместе вы сделаете какое-то классное дело, которое будет полезно вашему городу, вашему, даже если оно будет полезно вашему подъезду, это будет классно. Объединяйтесь и творите что-то позитивное, созидайте, не отвлекайтесь на всякие противные дела. Большое спасибо. Спасибо, Екатерина. И мы дарим нашим гостям маленькие подарки от Салят Лайф. И так как мы с вами теперь часто будем видеться и делать совместные проекты, начнем учить татарский язык. Первое слово «айе». Что Это это значит? переводится как «да». Да. «Айе». И этот подарок вам. Большое спасибо, Екатерина. Спасибо. Спасибо, Безнен Тагир, бүгін большое. сәләтле қунақ рубрикасында Сразу дадим. РДШ башқарма директор орынбасары Екатерина Самсонова иде. Һәм без алга таба барабыз, дуслар, һәм инде хәзер әйдәгез барыбыз бергә комментарийларны укып китеп. Һәм безнең мистер Авадан привет, сәләт дигән комментарий килеп җитте. Сәлам, мистер Ава. Исәнмесез? РДШ очень нужное движение для подростков. Спасибо за то, что ты есть. Димәк, дуслар, һәм инде без алга таба барабыз. Хәзер әйдәгез сәләт дөньясы яңалыклары белән якыннан танышып китик. Монда безгә Дина апа ярдәм итәчәк. Дина апа, сәлам, сүз сиңа. Сәлам, Тахир абый, элемтәдә сезнең белән мин Динә һәм сәләт дөньясында булган яңалыклар белән танышуыбызны дәвам итәбез. 29 июль көннән ниһаять мәктәп балалары белән көтеп алынган Лидерс билет форум башланып китте һәм ул 2 августка кадәр дәвам итәчәк. Смена кысаларында эко-тренд бөтен Россия сменасы узачак. Илнең 20 төбәгеннән барысы 1200 активист катнаша. Алар өчен актерлык осталыгыннан башлап СММ нигезләренә кадәр төрле остаханәләр һәм мастер-класслар
уздырылачак. Рәсми ачылыш тантанасында мәртәбәле кунакларыбыз да катнашкан, аларның арасында Россия Федерация президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле урынбасары Олег Машковцев, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Дамир Фаттахов һәм Россия мәктәп укучылары хәрәкәте башкарма директоры Ирина Полищева. Форум ачылышында Олег Машковцев экология темасын бик актуаль икәнен әйтеп китте. Мәктәп балалары өчен әлеге өлкәдә талантларын үстерү өчен күп кенә мөмкинлекләр куелган. Президент Владимир Путин яшьләрне, мәктәп укучыларын экология мәсьәләләренә, акцияларга, төрле ирекле инициативаларга җәлеп итүнең мөһимлеген билгеләп үтә. Шуннан да инде сәлкешләр тирә-юнебез гомумән сәләт территориясындагы булган чисталыкны тоту өчен күп кенә көч куябыз, шуңа күрә барысы да бездән тора. Балалар барлыгы 75 сессияда катнашачак. Дәресләрдә алар табигатьне саклау усуллары, уңышка ирешү юллары һәм һөнәр сайлау нечкәлекләре турында фикер алышачак. Сәлкешләр сезгә уңышлар гына теләп каласы килә. Аннан тыш инде төрле мастер-класслар, остаханәләр оештырылачак һәм инде алар тәҗрибә туплап аларны тормыш юлларында кулланачак дип өметләнеп калам. Кичә кичке чарада нәрсә кайда кайчан интеллектуаль турнир булып узды, аның алып баручысы Ольга Быкова иде. Фәнсәр үзәгендә Сәләт Акбыры үз эшен башлап җибәрде. Төп юнәлеш лидерлык потенциал үстерү. Катнашучылар 8-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр һәм әлеге смена 30 июльдән башлап 12 августка кадәр дәвам итәчәк. Сәләтнең уку-укыту программасына шәхси бренд, башлангыч дәрәҗәдә инглиз теле, урта дәрәҗәдәге инглиз теле керәчәк. Шулай ук әйтеп китәсе килә, алар кичә кичке чарада нәрсә кайда кайчан интеллектуаль турнирда 3нче урын яулаганнар, аларны мин чын күңелдән котлыйм. Таһир абый, сүз сиңа. Бик зур рәхмәт Дина апа, рәхмәт яңалыклар өчен, һәм инде ул яңалыклар артып бара, чөнки сәләт ул бик актив хәрәкәт. Һәм без алга таба барабыз, дуслар, киләсе булып шулай ук сәләтле кунак рубрикасы һәм бездә кунакта яшь режиссер, сәләт дөньясы активисты Байбулат абый Батуллин. Сәләтле кунак, карыйбыз. Димәк, сәлам Байбулат абый, бер бишенә. Ничек монда? Ничек хәлләр? Кайда ярый? Кайф яхшы, сезне күргәч, монда сәләттә булуга бик шат. Шәп, син шундый матур булып килгәнсең студияга. Ой, Әйтерсең, синең яхта тора монда Ширимшан янында, һәм син шул яхтадан шулай булсын киләчәктә. шушы студияга килдең. Яхшы, димәк, Байбулат абый, сине бераз тамашачылар белән таныштырып үтик. Әйдә башта сәләт турында сөйләшик. Син ничәнче елдан сәләттә, кем булганың бар, ничек дәвам итәсең сәләт белән? Минем гаилә сәләт белән шундый кичкенәдән мин сәләттә инде. 6-5 яшьтән монда үземне хәтерлим. Шуңа күрә инде рәсми рәвештә 2008 елны мин беренче тапкыр сәләт Раушанга сәлкеш булып бардым. 2009 елны янәдән булдым Раушанда да, аннан соң Бөгелмәдә 2 ел әйдәман буларак эшләргә насыйп булды. Әйе, кайсы нәрсә күбрәк ошады сиңа? Сәлкеш булумы, әйдәман булу? Беренче ел сәлкеш булу һәм беренче ел әйдәман булу. Беренче ел әйдәман. Ничектер менә шулай миңа Мин хәтерлим, син Бөгелмәдә куйган идең сәләт Бөгелмә аланның биюен. Шулай бит? Булды андый хәл. Син шулай хореограф тамыни әле? Ну, мин хореографический училищеда укыганга күрә, инде теге сәләттә без бер төркемдә утырганда, кем биюгә якынрак булгач, шул мин булып чыкканмындыр да инде, шуңа күрә. Дуслар, карагыз әле, нинди сәләтле кунак безнең бүген сәләтле кунак рубрикасында. Яхшы. Байбулат абый, менә хәзер инде режиссурга килгәндә. Нинди яңалыклар бар, нинди проектлар бар хәзер, нинди планнар? Мин ниһаять отпускка чумдым. Хәзер мен аннан чыгып барам әкренләп. Бик зак әзерләндем мин, бу минем беренче отпуск тормышымда. Ничә бер кайчан да отпускта булганым юк иде. Һәм ул бик дөрес. Син эшләгән бар идеме? Юк, эшләгән дә юк иде. Шундый бер сер бар. Миңа бик ошады һәм тагын янәдән отпускка кирип чыгасы булачак әле дигән шундый уйлар бар. Булай инде җитди рәвештә җавап биргән дә инде. Хәзер отпусктан чыгып барганда инде минем шундый хыял бар. Мин күп кенә ел хәзер Мәскәүдә булганга күрә
күрә аерым Мәскәүдәге булган минем тормыш һәм Казандагы булган тормыш. Хәзер әкрен-әкренләп җипселләрне тоташтырырга дигән шундый ният бар. Менә беренче адымнар Казанда менә клип төшерә башладык әкрен-әкрен. Адымнар өчен. Адымнар өчен, әйе. Яхшы. Әлбәттә, шуңа күрә менә тейп кулланып без әлбәттә төшердек берничә клип һәм чыгар дип ышанып калабыз инде. Яхшы, Байбулат абый. Дуслар, сез комментарийларда языгыз, кайсы кыска фильмнар, короткий метр фильмнар бар безнең Байбулат абыйның. Бәлки сез аларны карагансыздыр, бәлки Байбулат абыйны актер булып күргәнсездер, кайсыдыр сериалларда языгыз, без бу комментарийларны укырбыз. Мемнар. Һәм кара әле, мем дигәндә, шундый видео мем бар. Я думал, это Саба. Ул синең шул Мәскәүдә яши торган Байбулат. Юк, ул Казанныкы. Казанда паркта булган хәл, шулаймы? Казан Эрмитаж паркында булды. Менә нәкъ менә шушы видеога бәйләнеп без сиңа бер уен әзерләдек. Аның исеме Я думала уены. Һәм инде без сиңа хәзер күрсәтәчәкбез кайбер фотосурәтләр, һәм аларга блюр эффекты куелган. Ләкин без башка ниндидер әйберне имеем в виду. Һәм сиңа нәрсә турында уйлаганны анларга кирәк, һәм без нинди әйбер турында сүз йөртәбез, аны анларга кирәк, һәм әйтергә кирәк. Әйдә уйнап карыйк, белмим, булып чыгыр микән? Карыйбыз, димәк, әйдәгез беренче фотосурәтне күрсәтик Байбулат абыйга, менә ул. Мин моны нәрсә икән дип әйтергә тиешме? Әйе. Ләкин турыдан-туры түгел. Турыдан-туры түгел. Бу камера дип әйтергә ярамый. Бу камера ябалак булырга тиешме? Әйе, карыйк әле, бу ябалакмы? Әйе, бу ябалак. Барысы аңлашылды? Аңлашылды. Шәп, алга да барабыз, һәм безнең киләсе фотосурәт дизлайктыр инде, юкмы? Бик туры булды. Әйдә бераз гына инде үле инде. Димәк, бәлки бу вулкандыр, бәлки вулкан? Нәрсәгә шаган? Ничек әйтим инде? Бу ымтылу, өскә ымтылу. Өскә ымтылу. Шулайдыр, юкмы? Чөнки су астында йөзгәндә бернинди предмет кирәк. Палаткага шагандыр бәлки. Палаткага? Мин карам, палатка эмоциясы бар бит. Син кайсы эмоцияга карыйсың? Менә монысы. Монда нинди палатка? Әйдә алайса тикшереп карыйк. Тикшереп карыйк. Димәк, нәрсә икән ул безнең карыйк әле экраннарга? Оскар. Инде Байбулат абый син бит режиссер. Син дә әйберләрне белергә тиеш. Әйдәгез кире кайтара алабызмы без ул эмоцияны? Менә ул эмоция, менә ул Оскар. Әйе, бергә бер шаган минемчә. Ага да барабыз, безнең тагын әле берничә фотосурәт бар. Яисә бер карыйбыз аңа һәм ул экраннарда сәпит сүрәте. Сәпит. Сәпитме бу? Сәпит. Синдә сәпит бармы? Юк. Минем сәпитне урладылар. Ничек урладылар? Кайда? Ну, күрше урлаган микән? Күрше урлады. Анекдоттагы. Ерак бармаган икән урлар өчен. Димәк, нәрсә булырга мөмкин бу Байбулат? Ничектер күзләргә ошаган бу. Бинокль микән? Бинокль микән? Ну, монда мин хәзер теге ассоциативный ряд мантыгы минем ничектер. Соңгы җавап бинокль, шулаймы? Бу шундый булсын. Тикшерәбез һәм әлбәттә ул бинокль түгел, ул күзлек. Ну, якын. Бераз гадирәк булырга кирәк, дустым. Якын, бинокльга якын. Күзлек. Ага та барабыз һәм инде киләсе бу нәрсә булырга мөмкин. Сәләт инде буймы? Сәләт. Җәүдәт абый хәрҗ, Җәүдәт абый фотосы чыгыр. Карыйбызмы? Әйдә. Карыйбыз. Байбулат, син сәләттә күпкән кайткан юк ахрысы чөнки сәләт булып кала ул һәрчак. Димәк, дуслар, шуның белән безнең уен тамам. Бик зур рәхмәт сиңа, шатымы? Рәхмәт, миңа шады. Һәм инде Байбулат абый, әйдә без соңыннан безнең тамашачыларга, сәлкешләргә мөрәҗәгать итеп берничә сүз әйтик менә бу камерага. Рәхмәт караганыгыз өчен. Тагын шулай очрашырга ясын онлайнда гына түгел, һәм офлайнда да. Бик зур рәхмәт Байбулат абый, һәм инде ахырдан сиңа бүләк бирәбез. Менә монда ике значок бар. Берсендә карама дип язылган, икенчесендә кайнар дип. Кайсын сайлыйсың һәм ни өчен? Карама. Ни өчен карама? Карама. Смотри, мама. Все анашылды. Шәп, бик зур рәхмәт. Безнең белән бүген сәләтле кунак рубрикасында яшь режиссер, сәләт дөньясы активисты Байбулат абый Батуллин иде. Һәм без алга таба барабыз, дуслар. Безнең эфирыбыз әкрен генә ахырына якынлаша, һәм инде без гадәттәгечә ахырда сезгә бер иҗади номер бүләк итәбез. Һәм бүген бездә кунакта IT үзәге хезмәткәре Илһам абый Хөсәенов. Һәм шуны да әйтергә кирәк, дуслар, кичә безнең система администраторларының профессиональ бәйрәме иде. Шуңа күрә котлыйбыз сине, Илһам абый, һәм сәхнә синеке. Киттек.
Әфәрин, искиткеч булды бу Илһам Бирбишне. Рәхмәт сиңа, һәм инде бездән кечкенә генә бүләк. Һәм инде дуслар, шуның белән безнең 21-нче чыгарылыш тәмам, ләкин 21-нче гасыр әле тәмам түгел. Без анда яшибез. Без кайнашабыз бу мөхиттә. Безнең белән булыгыз, без Сәләт Лайф. Без Сәләтне күрсәтәбез. Күрешербез иртәгә сәгать 6:30 минутта. Син димәк клавиатураның тимәләрендә генә түгел, саксофонда да